Мансур абый, менә тиздән Исәнмесез дигән фильм чыгачагаймы? Елда Курсайы. Аның язмышы нинди булыр? Сез менә нинди фаразлар карарсыз? Чөнки ул без аны бит инде Камал театрында күреп өлгердек. Хәзер кино аның үз кыенлыклары бар бит инде. Аның үз кыенлыклары, аннары тема кыенлыгы, ул чын милли әсәр. Аны урыс тамашасы бик авыр кабул итә. Чөнки анда Иван Грозный чорлары турында шундый урыслар өчен бик шактый авыр фикерләр әйтелә. Аннары инде монда теге Микулайдан соң Илдар Җәгъфәров та Крәшин темасы белән кызыксына башлады. Анда Крәшиннәр темасы да кереп китте. Шуңа күрә анда шундый катлаулы сәясәткә бәйләнешле темалар бар. Мин нык өметләнеп көтәм, чөнки Илдар Җәгъфәров шундый ихластан, шундый бирелеп төшерде бу фильмны. Аннары кайбер элекке фильмнарында булган хаталарны аңлап, тәҗрибәне туплап эшләде. Шуңа күрә мин нык өметләнәм, бу әсәр прокатка чыгыр дип. Һәр хәлдә анда нык яңалык бар безнең кинематограф өчен һәм Россия дәүләтенең кинематограф өчен анда нык яңалыклар бар.